Җәмгыятьтә җитеш тормышлы, йорт җирен булдырган, эшен булдырган гаиләләрне күрсәләр, бик еш кына бәхете кар кебек өстенә ишелгән инде диләр. Әмма шушы бәрәкәтнең, бөтенлекнең нигезендә ир белән хатынның адым арты адым хезмәт икәнлеген күпләр уйлап та бетерми. Без бүген танышачак гаилә дә әнә шулай бүгенге көннәренә адым арты адым акрын гына атлап киләләр. Замира һәм Максим Куприяновлар гаиләсендә кунактабыз. Ике йөрәк арасында җепләр сузылып, күңелләр күңелгә бәйләнүне дә ашыктырып булмый. Һәр гаиләдә, һәр парда үзенчә бу хиссият. Ничек насыйп итә? Кар бураннардай бөтереп алган очракларда, еллар аша килгән күрешүләрдә бар. Замира белән Максим аралашуны иң әүвәл хисләр турында гына түгел, уртак хыял сукмакларының берләшкән чагыннан башладылар. Без бит инде Казанда фатирда торадык, ике бүлмәле фатирда, һәм мин инде Макска әйтәм, минем авыл җирендә, авыл өендә үскәч, идем үй салыйк әле. Юк дидеме? Юк дип идем. Юк, мин шәһәр малай, мин анда җирдә торып өйрәнмәгән. Инде инде дия торгач, һәм инде Макс көннәрдән бер көнне әйтә. Әйдә дим, куям, җир карыйбыз ди. Ул көнне безгә сөйнүләрем. Без чыгып киттек, һәм менә шушы поселокка килдек. Иң беренче шунда без җир карадык, һәм ошаттык. Ничәнче елда без алдык җир монда? 2016. 2016 елда җир алдык. Ләкин безнең ул вакытта үй салыр дигән уйларыбыз хыялда гына иде. Һәм инде иң башлап без инде бүтән булган мөмкинлекләребезне җыеп, шушы мунчаны салар. Бу безнең мунча. Biz енді аны шулай дип ясадык. Монда безнең менә аш бүлмәсе өлеше бар. Шунда яшәдек инде без. Кичкенә булса да сыешкансыз инде, Максим. Пандемия вакытында. Пандемия вакытында ничек сыйдык микән без монда микән? Без шунда яшәгән тадрик. Ашауда, йоклауда шушында. Әле кунаклар. Кунаклар булган. Әле кунаклар, шулай дип яши. Күңелең киң булса, эшкә дүрт бәләкәй генә җиргә дә күпме кеше сыя. Сыерга була. Йөрәк киң булсын. Шушы җинак кына җирдән башланган. Инде аннан соң бит әле сезнең бик матур беседка дип әйтәбез инде без. Тагын бер кунак йорты бар. Шушы беседканың дизайны күз алдыма килде. Ул инде шәрык стилендә, бераз гына караңгырак. Ничә сөйлим барып күребез инде. Әйдәгез. Бу инде минем территория. Күбрәк мин монда пешерәм. Пловдыр, шашлыкдыр. Тандарда пешерәм, мангалда, казанда. Мин монда телефон белән кирип, төшереп, шунда сторис төшереп. Тәмләп, пешкәнме, пешмәгәнме, тузы ничек, әзме, күпме? Тормышта да менә тузы җитсен өчен бергә гомер итүнең ничегрәк киләнергә икән бер-береңә? Менә ул читтән караганда, хәтта безгә дә әйтәрсез, әрләшәсезме ул дип тә сораучылар бар. Ул тормышта менә ул ашка туз салмасаң ничек тәмсез була, шулай бит төшү була. Тормышта да шулай ул. Туз салып торырга кирәк бит инде ул. Әлбәттә, тузы да була, бурычы да була инде ул. Бәхәсләшеп тә китәбез, үпкәләшеп тә алабыз инде. Мин бит инде кызу. Бурычын кем бурычлатып җибәрә? Максимдер әле. Мин инде. Әшетелле мин бит инде. Юк, Макс, шулай усал, мин әйтим әле. Чөнки хәтерлим, мираста эшләгән вакытта мин бит әле без әле очрашмыйбыз, эшлибез. Мин Макс турында нәрсәдер әйттем инде, бигрәк йомшак, шундый бигрәк тыныч инде дип. Нык хәтерлим, Гөлнара Ярмиева, флейтистка, ул аны урысчалап әйтте инде. Ой, син Максны белмисең. Максу на драной козе не подъедешь диде, олайма шул вакытта. Ягъни Макска инде аңа җайлап кына кирәк. Һәм мин шуннан да шулай. Ярансың үзе булмаганда сөйләрмен әле. Макс өчен монда бик күп серләр ачыла инде бүген. Җайлап кем. Ял мизгелләренә дә кунаклар кабул итү өчен дә кулай бу урынны беренче кирпечләре салына башлаганчы ук Замира хыялында шәрык юнәлешендә бизәп куя. Бу хатын кызның гаиләдәге ролен билгели торган уйлар түгелме? Шәрык фәлсәфәсе, милли гореф-гадәтләребездә, динебездә гүзәл затны гаиләсен барлап, ирен санлап яшәргә өнди бит.
әкрен генә, тыныч кына үзенә күрә бер ял урыны. Чөнки безнең бит ритм бик көчле тормышта. Интернет юк, телевидение юк. Монда интернет тотмый. Монда телефоннар тотмый икәндер истәме? Шуннан да без менә шулай кереп утырабыз да, Макс белән әкрен генә шунда сөйләшеп, я дуслар белән дә, дуслар килгәндә дә бу үзенә күрә бер теге җыелып, ушак янында сөйләшеп утыра торган үзенә күрә бер рәхәт урын. Инде и белән дә таныштырырсыз шулай. Әйдәгез өйгә. Монча беседкадан соң чират игә җиткәч, монсын инде бик җентекләп уйлагансыздыр икәүләп. Без инде шулай проектны төзегәндә шундый максат белән эшләдек. Безнең 3 этаж бит инде. Астагы этаж ул Максның инде ул менә Аның хуҗалыгы. Аның хуҗалыгы, ул үзенә теләп. Яртысын инде бар, мин бүлеп алдым. Чөнки барбер гаилә зур булгач, әйберләр сакларга да ул безнең инде бер гардеробный кебек инде, кладовка кебегрәк. Яртысы инде Максның үзенең шөгыльләнә торган студиясе. Гомер юлын үтү барабан кагыл түгел инде дип уйлап куяр кайберәүләр. Әйе түгел. Әмма бу уен коралында уйнауның үз фәлсәфәсе бар. Тормышта шау-шулы һөнәрне сайласа да, гаиләдә тынычлыкны сөя. 7 кат уйлап, 1 кат кисә торган кеше Максим. Йортларының бер катын өйдәгеләргә тавыш комачауламасын өчен махсус килгәннәр. Монда җырларга, биергә, кырын ятып фильмнар карарга, хәтта футбол уйнарга да була. Ә менә икенче этаж, ул безнең инде без аны әйтәбез административный этаж дибез инде безнең анда кабинетта, кирип отырган бүлмә, аш-су, гостиный, шулай. Ә менә иң өске этаж, 3нче этаж, бу безнең инде тулысынча йокы зонасы дип. Шушы катка менгәндә игътибар иттем, бу баскыч мөгаен Замирәнең фантазиясына нигезләнеп эшләнгәндер. Әллә ялгышамы? Тимирдән нәкышлап эшләнгән мондый периллар ясау безнең икебезнең дә идея иде. Макска да ошады ул идея. Бу үзенә күрә бер ничек әйтим, җиңеллек биреп тора ул. Теге авыр итми баскычны ничектер теге нәкышлап эшләнгән, челтәрле булгач бик матур. Бу безнең инде безнең бүлмә. Минем лайфхак. Без Максның ишеге. Наша технология. Ишекне ачам. Ишекне ачкач керергә ярыйдыр бугай. Менә миңа еш кына да сырыйлар, туганнар да инде, тамашачылар да әйтә, нишләп челтәрләр элмисез ди. Монда челтәр кирәк тә түгел. Сез карагыз инде, менә без шуны челтәр белән каплыйсы киләме инде, шундый матур бит. Һәр кирпеченең кыйммәтен аңлап, яратып төзелүче йортларында һәр кемнең үз бүлмәсе. Һәм аны һәрберсе үз кызыксынуларыннан чыгып җайлаштыра. Балалар белән, аларның фикерләренә колак салып башкарырга тырыша ир белән хатын. Замирә белән Максим ике арада үрелгән мөнәсәбәтләре нигезендәге бәһасез асылташларын да кадерләп сакларга омтылалар. Асылташ та бит саксыз кагылсаң ватыла. Беренче танышу, мин бит музыкант, Филипп Кагеров группасында барабанчы. Замирә инде ул алып баручы бу концертта. Һәм беренче концертта мин Күреп алды. Күреп алдым, күз төшкән. Ләкин ул мине күрмәде. Аннан соң икенче концерт, сөйләшү, танышу, шулай китте инде. Аралар җылынды инде шулай әкрен-әкрен. Әкрен-әкрен. Безнең менә Филипп Кагеровның концертларыннан соң шундый бер традиция бар иде. Ул традиция хәзер дә яши. Концерт беткәч, музыкантлар, артистлар кочаклап берсен котлыйлар инде концерт тәмамлану белән. Һәм инде Макс әйтүе буенча, ул наша кулын сузып килгән дә мине кочакларга, әйме? Ә мин борынымны чөеп үтеп киткәнмен. Ул шулай дип сөйли инде миңа һәрхәлдә. Мин аны бөтенләй хәтерләмим, күрмәгәнмендер дә. Мин Максны бик ачык хәтерлим. Без Мәскәүгә концертлар белән барганда, ул минем сумкаларны, костюмнарны күтәреп куя, бир үзем күтәрәм, бир булышам дип, ярдәм иткән, менә шул вакыттан исемдә калган ул минем. Баштагы мәлне инде мин бик алай теге бик иратлар күрәсем килеп тормыйдыр инде, ул беренче никахтан аерылган гына вакыт, беркемгә дә теге тоталь теге ышанмау була бит әле. Һәм ничектер Макс ул әкрен-әкрен генә җайлап кына ул ярдәм итеп, яңа фатирга күчтек бит, ипотека белән фатирга күчтек кенә. Һәм ул фатирда
эш күп бит инде ул яңа фатирдәме. Ул инде һәр вакытта да булышырга атлыгып торадыр иде инде. Син сөйләшкәндә әйтеп алдың, безнең шул кадәр теге табигый барды, тиз-тиз бер-берсенә үрелде дип. Аяз белән мөнәсәбәтләр ничек үрелде? Аязны мин бит инде бәләкәй чагында тәрбияләдем инде. Шуңа күрә ул минем үз улым инде. Макска шул хәтлек рәхмәтле Аязны кабул иткән өчен. Ул бер вакытта да какмый, бер вакытта да сукмады. Аязга 4 яшь, 3-4 яшьтән ул аны үстерде. Баштагы вакытларда ничектер ул аңа читенсенеп караса, инде тора бара, инде ул аны үз баласы кебек. Бүгенге көндә алар хәтта менә дуслар, ике ир-ат арасындагы дуслык алар арасында. Әниеңә әйтмичә генә нәрсәнедер бергә эшләп куйган вакытлар буламы? Шулай мәшәкатьләрне, нәрсәдер проблемаларны хәл иткән вакытлар. Инде шун секретничество итәбез. Менә шулай. Әниең белмичә дә кала инде. Ну, Аннан соң әйтәсезме? иногда итәбез, иногда юк. 4 яшеннән хоккейга күңелен салган Аязның үстергән әтисе Максим белән серләре бихисап. Барысында камера алдында шәшеп салмый билгеле. Әнисенең зирәклеге, әтисенең һәр эшне уйлап башкаруы күчкән егеткә. Газизләренең, бигрәк тә әнисенең баласы хыялы өчен җан фәрманга тырышлыгы, таңнан торып тренировкаларга йөртүе күз алдында. Бөтенсен ташлап кайтып китәсе килгән вакытлар буламы? Әле юк иде. Аңлыйм, алай ярамый дип булды. Нәрсә көч бирә сиңа менә шулай үзеңне үзең ул бит инде бер йодрыкка туплап тотырга кирәк. Әнинең тырышлыгы, әтинең тырышлыгы бөтен кеше миңа көч бирә. Аяз да, энесе Данил, сеңлесе Камилә дә һәр эштә тырышлык кирәклеген белеп буй җиткерә. Дөрес әле кичкенәсенең иң күңелле, теле ачылып, көйли башлаган чаклары гына. Данил исә шактый уңышларга ирешеп өлгергән. Музыканы юлдаш иткән бала зур конкурсларда катнашып, яхшы нәтиҗәләргә ирешә. Әти-әнисен фортепиано сырап аптырата. Син нәрсәләр яратасың? Футболга ярарга, җырларга яратам. Музыкалкага ярарга, фортепианосында уйнарга. Балалар тәрбиясендә ниндирәк әти, Максим? Балаларга карата ул кырыс, ләкин ул гел ачуланып йөрми, ул бер дулап алырга мөмкин. Балалар да аны беләләр. Шул бер дулаганчы җиткерәләр дә, аннары соң инде аңлыйлар. Тагын бер адым ясасалар, эләгәчәк, алар шунда туктап кала. Мин инде көне буена аларны сүгеп йөрергә, ачуланып йөрергә мөмкин. Алар кайчакта минем ачулануымны ишетмиләр дә. Менә син Максның ачуын китергән вакытлар буламы шулай? Менә бер адым калды. Бер адым булса, все шартлый хәзер дигән. Тыелып кала аласыңмы соң? Башта тыелып калмыйдым. Башта әйтәм бит инде, башта хәтта безнең шундый камерага әйтсәң дә инде. Хәтта безнең шундый очраклар, бер вакыт шундый очрак булды, әйме, җәй көне иде. Ул ничек шулай булгандыр? Шул кадәр менә без аны бик каты талашканбыздыр инде, әйме. Мин хәтта табуретканы алып бик бәрдем, әйбәт әрәзенә чыгымышты. Бик кызу кеше, әйме. Ул миңа шул вакытта тура тебе психушку надо ди. Хәзер без аны анекдот итеп сөйлибез дә инде, әйме. Ләкин менә башта менә шушы ышанмау, аны бит урысча әйткән бер-береңә яраклашу процессы дип әйтәм. Бер-береңне өйрәнү дә. Хәзер әйтәсе килә дә әйтәм, ник әйтәм инде мин моны? Һәр әйтәм, аны белән талашырга кирәк. Аннары соң шушы мөнәсәбәтләр белән йөрергә кирәк. Аннары соң башны иеп әйтәм, аның белән дуслашырга кирәк. Әйме әйтәм дәшмим әле дим дә, әйбит. Бер аламда китәм дә бара. Тынычлыгым кадерле дим. Хәзер менә тыелып калам. Менә ул әйтәләр бит әле, картлык белән бергә акылда килә диләр бит әлеме. Урындыклар эшми инде хәзер. Урындыклар эшми, урындыкны селкетәсе дә килми. Димен дә. Хәзер ничек алай кызып китүләренә ничек тынычландырасың? Бу хәлендә беренче вакытта булган инде. Адәм баласының холкындагы сыйфатларның күбесе ана сөте аша күчә. Максим әнисе, дәүәтисе, дәүәнисе янында үскән татар егете. Шәһәрдә туса да, Люция ханым аңа бакчаларында, җир эшләрендә өйрәткән, дәүәти сабакларында күңеленә салсын дип тырышкан. Люция ханым, күзгә күз генә Замира турында да сөйләшеп алыйк инде бераз.
Замира ул бик зирәк, хатын яшькә карамыйча даже. Бик юмарт, ярдәм итә кешеләргә, булыша. Замира ул бик кунган. Яз көннәрдә без бакчада йортны жуган идек. Замира да килгән иде булышырга. Ул бик тиз эшли торган. Мин пока верандада бер кәлүшне жуганда, Замира birinci этажны жуды, мин икенче кәлүшне жуганда, ул уже икенче этажны жуды. Шул ук вакытта ул каймак та куйды, шуны да пешерде. Бик уңган, молодец. Бик булыша, чәчләрен дә миңа тарый кирәк чакта. Краска белән дә буй миңа. Үз кызыгыз булып беткән инде. Да. Тыйнаклыгы йөзенә чыккан Люция ханым гаҗәеп кызыксынучан кеше. Моннан берничә ел элек шәҗәрәләрен барлый башлаган. Бу эш Максим белән Замира күңеленә дә ятты. Хәзер әкренләп ерак гасырларга тоташкан тамырларны бергәләп өйрәнәбез ди. Синең туганнарың килгәннән чык кабул итә. Менә шулай җыелулар, матур гадәтләр бармы сездә? Беләсезме, без бит күп ике туганнар белән 7 кыз бергә үстек. Менә һәр 7сенең дә ире, һәр берсендә 2-3 бала. Баштагы мәлләрдә ул бик гаҗәпләнәдер инде. Теге biz Kazan'da kиләбез диләр дә килеп керәләр бит инде. Ул аңа бик аптырыйдыр инде. Ул әйтмидер инде, нигә киләләр дип әйтмидер име. Аның йөзенә чыгадыр инде, гаҗәпләнү инде бит. Ә инде ул хәзер үзе инде кашан киләләр. Менә Фирүзәләр или Лилияләр Казанга килә икән дисәләр, әйтәм безгә керәләрме соң дип сорый башлый инде. Һәр үзе дә яләште. Аларның хәтта социаль челтәрләрдә үзләренең баҗайлар дигән төркемнәре дә бар. Аларны сәдер сөйләшәләр анда. Шуңа күрә бик дус, бик тату. Һәм әлегә баягы ул миңа калса ул күбрәк хатыннан торадыр инде. Хатыннан тора. Без аралашкач инде, әлбәттә, ирләр дә аралаша. Балалар да шуны күреп үсә инде. Әлбәттә, балалар да шуны күреп үсә. Кунак дисәң, безнекеләр сөенә инде, кызча балалар. Бу йорттан кунак өзелми. Иң кадерлеләре әниләре әлбәттә. Люция ханымның да, Замираның әнисе Зинфира апаның да урыннары түрдән. Ә якыннар җыелганда Хуҗабикә камырга тотына. Замира бала чакта үз әниеңдә шулай камыр ашларына катнаштырадыр име сине? Кызым, ой матур булган. Минем дәвәни күбрәк ашсу устасы иде. Элек бит инде авылларда туйларны уздыралар өйдә, озын-озын өстәлләр белән, һәм дәвәнине хәтта күрше авыллардан килеп алып китәләр иде өстәл ябарга. Дәвәни безнең тирә-якка билгеле шәк-шәкче иде. Мин дәвәни белән гел шул ашсу тирәсендә булышадыр. Егетләрне син гаилә башлыгы буласы кеше дип үстерәсеңме? Әйе, менә мин аны әйтеп буздым бит инде. Һәр вакытта да мин аларга менә Аяз белән хәзер бигрәк тә 18 тула бит инде. Бу турыда сөйләшәбез. Чөнки мен әйтәм, син гаиләң булгач, син мәйтәм җаваплылык синдә икеләтә арта. Нәрсә ашатырга, нәрсә кидерергә, ул минем проблема түгел дигән үз синдә булырга тиеш түгел. Мин өйрәтәм. Һәм миңа калса Макста бу очракта аларга яхшы мисал. Аяз белән дусларча сөйләшәсеңме? Хәзер әйе бигрәк тә сөйләшәм. Әле бер көндә сөйләшәбез шул гаилә кору турында да. Мин әйтәм инде, син әйтәм, күбрәк әйтәм татар кызларын динне хөрмәт иткән, безнең милли традицияларыбызга хөрмәт белә караган һәм шуларны күреп үскән гаиләдән әйтәм. Ме түгелме син шуңа игътибар иттең. Кызым. Ой, матур булган. Яса кызым, яса. Бакбаешны бик тиз ясап битердек ахырсы. Һәр мишкә тагыбыз. Түгәрәк табынга, түгәрәк вакбалыш була инде бу. Алла бирсә иншалла. Кыз баланың яшь үсмер вакытта иң зур хыялларының берсе ул да булса, үсеп җиткәч, зур гаилә булдырып, аны шундый түгәрәк табын артына, түгәрәк өстәл янәшәсенә җыюдыр. Шәхсән минеке шулай иде. Замирәнеке дә шушы хыял булгандыр ахырсы дип уйладым мин менә шушы табын артына утыргач Замира. Чыннан да шулай, менә үз-үземне белә башлаганнан бирле, ничектер менә һәр вакыт түгәрәк өстәл күз алдымда, һәм менә күп зур гаилә, балалар күп булсын дип. Чөнки менә шушы йортка күчкәчтән дә өстәл, түгәрәк өстәлне без белми бик узак эзләдек. Түгәрәк өстәлен булдырып була. Менә аның янәшәсенә гаиләне бергә җыеп бетереп буламы? Бер караганда җыелып бетеп тә булмыйдыр. Мәсәлән, Аяз безнең инде һәр бер еллап Түбән Камада яши.
Ул чөнки анда хоккей уйный нефтехимик командасында мәҗбүр булдык күченеп китәргә. Әлбәттә, утырган сайын аязның җитмәве сизелә инде. Әни кеше буларак барыбер нәрсә ашый микән, әле тренировкада микән, кайда микән дип уйлыйсың бит инде. Булай инде мин үзем менә кичкене балалар кайткачында йөриләр, ашысы килә әйтәм, әтигез утырмыйча, ашамый бездәге пешкән әйберләрне әле берсен йылкып алалар да. Мин дә тырышам, бөтенесен бер өстәл артына, бер табын артына утыртырга. Сине көтәләрме, Максим, шулай? Өстәлләр карап. Әлбәттә. Түбән Камада үзеңне яшәгәндә, хәзер менә әнинең шул тәмлешкесен ашарга дигән бармы анда ризык? Әнинең котлетләре тәмле. Үзең дә пешерә беләсеңдер инде? Ну, пирогларны юк, котлеттер, пюредер пешерәләм. Пельмени. Пельмени. Син пельмен пешерә беләсеңме? Аяз тәм. Аяз пешерәме? Аның аязның үзенең рецепты бар бит, аерым. Ул башка төрле пешерә. Мен яратам рецептны пельменен. Аның пельмен ясыйсың. Әни ясап җибәргән пельменне. Бала чакта шулай түгәрәк табынга җыелып бетеп булайдымы соң үзе? Инде без кичкенә чакта без Дәвани белән үстек бит инде. Дәвани, әни, сеңлем без менә бәләкәйдән үк бөтенебез бергә ашыйбыз, торып китәбез. Җыштырып куясың менә шулай. Шундый әни законы. Закон. Ул килеп китә кыш көннәрендә безнең эш күп булганда балалар карашырга килә дә инде. Аннан безнең ритмга инде арып хәлдән тайып кире ала кайтып китә. Ял итәргә алга кайтып китә. Мин бераз ял итеп килим дип ала кайтып китә. Әлдә авылга кайтып киткән вакытна туры килдегез. Шуңа күрә, булай инде чыннан да кичкенә чактан ук без ияләшкәндә йөреп ашамаска, табын артында гына утырып, бер-береңне көтеп, һәм шул истә калган минем менә бәләкәйдән үк. Әгәр дә олар кунаклар килгән вакытта безгә табын янына гомумән килергә ярамыйдыр. Ул аш бүлмәсенә кергә дә ярамыйдыр. Аш бүлмәсенә ялгыш күренсәң, әни бер генә шундый дип карап аладыр инде. Без фиш чыгып китәдер аш бүлмәсенә. Менә шул минем күңелдә калган өлкәннәр өстәл артында утырганда сөйләшүгә тылмаска. Әгәр утырталар икән, сөйләшүгә кысылмаска. Өлкәннәр сөйләшүне тыныч кына утырырга да ашап торып чыгып китергә. Яисә инде гомумән табын янына зурлар утырганда килмәскә. Менә шушы тәрбия бездә бар. Минем үзем балаларга да әгәр кунаклар килеп, бүген инде безнең икенче төрле очрак. Формат икенче. Формат икенче. Гомумән башка вакытта олар булганда балалар безнең килмиләр дә. Гаилә учагы нәрсә ул дигән сорауны инде мин бирмичә кала алмыйм. Менә шушы гаилә учагының бөтенлеге нәрсәгә бәйле икән? Гомумән нәрсә икән үзе гаилә учагы сезнеңчә? Мин мәхәббәттер дип уйлыйм. Чөнки тәрбияләгәндә дә һәр вакыт мин үзем менән чыгып әйтәм, мин мәхәббәткә басым ясыйм һәр вакытта да. Ул менә безнең арада гына мәхәббәт түгел, менә алар арасындагы, балалар арасындагы мәхәббәт тә ул. Һәм мәсәлән, ниндидер Макс, мәсәлән, ниндидер кышып алулар, бәлки безнең татар халкында ул бик тыйнаклык бездә бит инде өстенлек итә, ул бик юк. Ләкин мин бу әйберләрне әлбәттә инде шама белән инде балалар күреп үссеннәр дим. Чөнки мин бик теләр идем, менә балалар, мәсәлән, малайлар хатыннарына да шундый ук мөнәсәбәттә булсыннар дип. Чөнки хатын кызга барбер, мәсәлән, аш әзерләгән вакытта килеп нашайтып кышып алса, яисә бер матур сүз әйтсә, ул бит рәхәт. Гаилә учагы менә шушы. Без аңа кайдыр йөрибез, менә ул Түбән Камада, эштә, мәктәптә, бакчада, һәм без кайтып шушы мәхәббәттә җылынабыз дип уйлыйм. Һәм шуннан көч алабыз, энергия алабыз. Рухи кыйммәтләр мөһимрәк гаилә учагы дөрләсенчә. Әлбәттә. Минем уйламыйча гаилә учагы ул хатын-кыз. Чөнки ул двигатель прогресса. Аяз нәрсә дияр икән? Ну, безнең гаилә инде. Менә әни әйткән сүзләр дөрес инде. Шуны тыңлап, шулай яшибез. Замира, син сөйләгәндә бер мәгълүм җырның сүзләре күңелемә килде. Фирзәл Мортазинның Эльмира Җәлилова сүзләренә язган мәхәббәтле йортта гына бәхетле бала туа. Менә шушы йортта бу бит инде сезнең үзегезнең кулларыгыз белән булдырылган нигез. Әлхәмдүлилләх, шөкер, бәхетле балалар үсеп килә. Һәм моның нигезе Раббымыз биргән бәрәкәт, мәхәббәт, бер-береңне аңлап яшәү.
безне шушы мизгелдә караучы һәрбер гаиләнең дә нигезендә шушы әйтеп бетергесез кадерле рухи кыйммәтләр булсын иде. Киләсе гаилә учакларында да. Аларын инде булыр, монысын инде вакыт күрсәтер. Түгәрәк табынның шите юк дип әйтәләр борынгылар. Менә шушы түгәрәк табыныгызга безнең иҗат төркемен чакырганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә, Замира, Максим. Үзегезгә рәхмәт. Шулай зурлап, инде безне тамашачыларга, безнең гаиләбез турында сөйләргә дип үрнәк итеп безнең гаиләне сайлагансыз икән. Без бик шат, рәхмәт сезгә.